إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Бөтен аләмнәрне тәрбияләп, ризыкландырып, иксез-чиксез нигъмәтләре белән вакытлыча файдаланырга дип биргән, безне туктаусыз тәрбияләп тора торган, ахирәтебезне искә төшерергә әмер итә торган, үлемебезгә алдан әзерләнергә кушу белән әмер итеп тора торган Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд-сәнәләребез, мактауларыбыз булса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, Әбу Һурайра дигән, Әбу Һурайра китергән хадистә, радияллаһу анһу, Әксиру мин зикри хазимил ләззат. Бөтен ләззәтне, рәхәтлекне, дөньяның ямен ләззәтен өзә торган әйберне күп искә алыгыз, ди. Бу әмер, җәмәгать. Бу пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең әмре, васияте, әксиру күбәйтегез. Күбәйтегез, гел искә алыгыз, ди. Чөнки адәм баласының калебе тимер тутыккан кебек, күгәргән кебек күгәрә. Аны ялтырата торган әйбер үлемне искә алу һәм Коръән уку. Үлемне күп искә алыгыз, ди. Әксиру. Һәм әгәр дә без әз искә ала торган булсак, Әлбәттә, без аны яратмыйбыз. Муса алейхиссәлам яратмаган кебек, шулай ук. Без аны яратмыйбыз, килүен теләмибез, ләкин ул киләчәк. Иннама юаххирухум иля әҗәлин мусамма. Аллаһ Тәгалә халыкларны билгеле бер вакыт килеп җиткәнчегә хәтле яшәтә ди. Ликулли уммәтин әҗәл. Һәрбер уммәтнең әҗәле бар, һәрбер кешенең әҗәле бар үзенең. Срогы. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм үлем килеп, якабыздан килеп тотканчыга хәтле әзер булып торырга куша һәм шушыны уйлагыз ди. Үлем үлемне уйлаган кешенең борны югары булмый. Тәкәббер булмый. Хәсән әл-Басри рахимәһуллаһ әйтә, Әгәр дә өч әйбер булмаса, адәм баласы башын имәс иде. Аларның берсе үлем, икенчесе чир, өченчесе фәкыйрьлек ди. Үлем килгән вакытта әзер булып торырга куша Аллаһ субханаһу ва тааля. Ва ла тамутунна күпме ишетәбез без аны. Һич югы җомга саен ишетәбез. Ва ла тамутунна илля ва антум муслимун. Үлә күрмәгез мөселман булмаган хәлегездә. Сәхабәләр сораганнар, без ул хадисне күп ишеткәнгә күрә аңлыйбыз, ләкин беренче тапкыр әйткән вакытта сәхабәләр аңламаганнар. Рәхәтлекне, ләззәтне өзә торган әйбер нәрсә ул, дип сораганнар. Ва ма һазимул ләззәт? Пәйгамбәребез әйткән әл-маут. Үлем дип. Үлем бу дөньядагы бөтен өметләреңне, бөтен планнарыңны, бөтен ләззәтләреңне, нинди генә әйбер булмасын, бөтен ләззәт бетә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, "Ятбагул мәййитә сәләсә." Мәеткә өч әйбер ияреп бара ди. Аның гаиләсе, аның малы, аның гамәле. Берсе кала, икесе әйләнеп кайта. Малы кайта, ягъни малы кала, гаиләсе кайта, гамәле кала. Шуңа күрә иң изге запас, иң яхшы запас, адәм баласының запасы ул тәкъвалык. Аллаһтан курку. Аллаһ Раббыбыз әйтте, Фәтәзәүвәдү фәиннә хайра зәди тәкъва. Туплагыз. Гамәлләрегезне, запасларыгызны туплагыз. Иң хәерле запас ул тәкъвалык. Аллаһ Тәгаләнең газабыннан куркып, сакланып, Аллаһының кушканнарын үтәү һәм тыйганнарыннан ерак булу. Аллаһ Тәгаләнең әмерләренә буйсынып, тыйганнарыннан ерак йөрү. Менә бу җәмәгать тәкъвалык. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, Җәбраил алейхиссәлам килде ди. Бу хадисне Сәһл ибн Сәгъд дигән сахабә радияллаһу анһу тапшыра. Әтәни Җибрил, Җәбраил алейхиссәлам килде ди. Һәм әйтте ди миңа ди, я Мухаммед. Эй Мухаммед дип әйтте ди. Җәбраил алейхиссәлам Аллаһ Тәгалә яныннан килеп, җиде кат күкләрне узып, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең үзенә һәм шулай ук аның өммәтенә дәшә. Мухаммед дип дәшсә дә, Бөтенесенә бер. Чакыру шул, бөтенебезгә бер. Я Мухаммед! Һәм шушы Мухаммед дигән вакытта үзебезнең исемебезне күз алдына китерик. Безгә дәшә. Я Мухаммед, гыйшмә ши'тә, фә иннәкә мәййит, дип әйтте. Эй Мухаммед, күпме теләсәң шуның хәтле яшә дөньяда. Фә иннәкә мәййит, дөреслектә син мәйет дип әйтте. Дөреслектә син мәйет булачаксың дип әйтте. Үләчәксең дип әйтте. Гыйш мә ши'тә, күпме теләсәң, шуның хәтле яшә, ягъни анарга ихтыяр бирелгән, аңа хәтле яшәгән пигамбәрләргә хәтле, үләр алдыннан ихтыяр бирелгән кебек. Выбор. Каласыңмы әле, яшисеңме? Үләчәксең барыбер, ди. Әхбиб мә ши'тә. Нәрсәне теләсәң, шуны ярат. Малнымы, өйнеме, машинамы, хатынмы, баламы, дәрәҗәме? Ярат. Фә иннәкә муфарикуху, калдырып китәчәксең, аерылачаксың, диде. Һәм җәмәгать без моны күреп торабыз. Аерылачаксың. Дөнья карарлана торган, төпләнә торган урын түгел, ди. Вә иннәл ахирәтә ләһия дарул карар, ди Аллаһ Тәгалә. Ахирәт ул, ди, карарлана торган, төпләнә торган, барып урнаша торган, мәңгелеккә урнаша торган урын ул ахирәт, ди Аллаһ Тәгалә. Бәл туъсируна хаятәд дөнья, ләкин сез ахирәтне түгел, дөньяны күбрәк яратасыз, ди. Бу сер түгел. Аллаһ Тәгалә әйтә, бәл туъсируна хаятәд дөнья. Ахирәткә караганда дөньяны күбрәк яратасыз. Вәгъмәл мә ши'т, Җәбраил фәрештә дәвам итә. Нинди, нәрсә теләсәң шуны эшлә, ди. Вәгъмәл мә ши'т. Нәрсә теләсәң шуны эшлә. Кирәк яхшылыкны эшлә, кирәк начарлыкны эшлә. Кирәк гөнаһлы эшне эшлә, кирәк изгелекне эшлә. Фә иннәкә мәҗзиюн би. Сиңа шуңа карата җәзасы бирелми калмас, ди. Изгелегеңә изгелек, начарлыгыңа начарлык. Һәл җәзаул ихсани илләл ихсан. Изгелекнең әҗере аның нәрсә? Изгелек ди Аллаһ субханаһу ва тааля. Нәрсә теләсәң шуны эшлә. Җәза биреләчәк. Әз-зәнбу ла юнса. Гөнаһ онытылмас ди. Әд-дәйяну ла ямут. Аллаһ Тәгалә үлми. Кәмә тәдину түдән, нинди гамәл кылдың, шушыңа карата җәза бирелер. Дүртенче киңәшен бирә, Вәгъләм әннә шарафәл муъмини, муъминнең дәрәҗәсе ди, кыямуху билләйли, төнлә намаз уку. Кайвакытта җәмәгать тиз генә ястү намазын укыгач, витрны да укып кайтып, ашыгып, тизрәк өстемнән төшерим дип укыйбыз. Витр намазы төнге намазның иң ахыргысы. Төнге намазларны укырга. Габдулла ибн Гомәргә ничек дип әйтте Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм? Нигъмәр раҗулу Абдуллаһ, нинди күркәм кеше Абдуллаһ ди. Әгәр дә ул ди төнлә намаз укыса иде ди тагын ди. Габдулла ибн Гомәр әйтә, Сәхабәләр, зурлар, әле ул бала. Зурлар иртәнге намаздан соң гел, ди, пәйгамбәребезгә, ди, төш сөйлиләр иде, ди. Аллаһ илчесе сорый иде, нинди төш күрдегез, дип әйтеп, ди. Һәм төшләрен сөйләгәч, юрап бирә иде, ди. Мин дә, ди, төш күрүне теләдем, ди. Аллаһ Тәгалә миңа төш күрсәтте, ди. Ләкин төшемне сөйләргә оялдым, ди. Әдәп. Балаларның әдәбе. Ләкин апама сөйләдем, ди, Хафсага, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең иптәшенә, тормыш иптәшенә, хатынына. Һәм ул инде үз чиратында пәйгамбәребезгә сөйли, саллаллаһу алейһи вә сәлләм. Төшемдә, ди, ике кеше килделәр дә алып киттеләр, ди, җәһәннәмгә, ди. Зур, ди, кое авызы шикелле, ди. Хәтта, ди, анда, ди, яна торган кешеләрне, ди, күрдем, ди, мин таный торган кешеләр яна иде, ди. Мин белә торган кешеләрне күрдем, ди. Шушы вакытта кабатларга тотындым, ди, Әгъузу биллаһи минән нар, Аллаһка сыенамын җәһәннәм газабыннан, дип әйттем. Кабатлый башлаган. Шушында өченче кеше килде дә, мине алып китте, ди. Коткарды, ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм аны коткара торган, аны аннан алып китә торган кешене төнге намазлары дигән. Әгәр дә ул төнге намазларда укыса, нинди әйбәт булыр иде дигән Абдулла ибн Гомәр. Һәм бер вакытта да төнге намазны калдырмадым ди. Әлбәттә, витр намазы ул төнге намаз. Ләкин ул төнге намазның ахыргысы, ахыргы өлеше. Шуңа күрә җәмәгать төнлә намазга торырга да гадәтләнсәк иде. Чөнки бу Аллаһ Тәгаләнең газабыннан ерагайта торган гамәл. Шарафуху, аның дәрәҗәсе ди, төнлә намаз уку. Вә гыйззуху, бишенчесе, бишенче киңәш Җәбраил алейһиссәламнең, Вә гыйззуху истигънауху анин нас, кешеләргә йомышы төшмәве, Аның ди көче, кодрәте ди. Аның ди көчле булуы ди. Кешеләргә йомышы төшмәве. Әлбәттә, бу кешеләргә йомышы төшмәсен дигән сүз түгел, үзең булдыра алган эшне үзең эшләргә тырыш, ялкаулыкка бирелмә дигән сүз. Үзең булдыра ала торган, хәрәкәтләнә аласың икән, хәрәкәтлән. Ләкин кешенең өстенә салынма. Кешенең өстенә йөк булырга тырышма дигәнне аңлата пәйгамбәребез. Беркем дә бу дөньяда бер-берсеннән башка яши алмаганлыгы мәгълүм. Гел кемгәдер нәрсәдер кирәк. Ләкин булдыра алганны үзең эшләргә тырыш, ди. Хәтта камчың төшсә дә, камчың төште ялгыш атыңда, атта барганда, чыбыркың алып бир әле дип сорама. Иң яхшысы, төшеп алсаң, үзеңә хәерле булыр. Ягъни, ялкауланмаска өйрәтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә Җәбраил алейһиссәлам. Һәм шушы хәдистән, җәмәгать, без нәрсә аңлыйбыз? Үлем киләчәк һәм шушы үлем ул ишек һәм яңадан кыямәт көнендә Аллаһ субханаһу ва тәгалә җаныбызны тәнебезгә керткәннән соң сораячак менә шушы гамәлләр турында. Иннәкум лә таравна раббакум хәтта тәмуту. Пәйгамбәребез әйтте, үлгәнчегә хәтле Раббыгыз Аллаһны күрмәссез ди. Раббыгыз Аллаһ Тәгаләне күрмәссез, кыямәт көнендә генә күрерсез, ди. Һәм Аллаһ Тәгалә каршында җавап биргән вакытта ике арада арадашчы, посредник, бернинди переводчик, тәрҗемәче булмый. Аллаһ Тәгалә белән икәү генә сөйләшә һәр адәм баласы. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм мөнбәргә утырып сахабәләренә, шушындагы кешеләргә мәчеттә мөрәҗәгать итә. Бер вакытны инна абдан ди. Хайярахуллаһ Хайярахуллаһу мин бәйнә ән юътияһу мин зәһрати дөнья мәшә. Бер бәндәне Аллаһ Тәгалә ди ихтияр кылды ди. Бер бәндәгә выбор бирде ди Аллаһ Тәгалә. Ихтияр. Бу дөньядагы малны әле аласыңмы? Бу дөньядагы зиннәтләрне биримме? Бәйнә Ән юътияһу мә гыйндәһу. Әллә минем янымдагы ризыклар, нигъмәтләр кирәкме дип, ди, ике сайлау иреге бирде, ди. Вәхтара мә гыйндәһу, ди. Ләкин ул бәндә, ди, Аллаһ Тәгалә янындагыны, ди, сайлады, ди. Шул вакытта Әбу Бәкер елап җибәргән. Бердәнбер. Әбу Бәкер радияллаһу анһу бүтәннәре аңламаган нәрсә турында сүз барганны. Пәйгамбәребез үзе турында әйткән икән, саллаллаһу алейһи ва Аллаһ Тәгалә ихтияр биргән. Бу дөньяда каласыңмы? Бу дөньядагы ямьле, матур бизәкләр белән әзрәк тагын өстимме, әллә минем янымдагынымы диеп. Ул бәндә Аллаһ янындагыны сайлады ди. Әбу Бәкер шушында елап җибәрә. Сизә үзе турында сөйләгәнне һәм бераздан дөньядан киткәнлеге хакында аңлап ала. Шуның турында сүз барганны аңлап ала. Хәтта башкалар, карале бу бабайга, карале бу шейхка елап утыра. Пәйгамбәребезнең китергән мисалын нәрсә инде? Бер кешегә Аллаһ Тәгалә ихтыяр биргән, ә ул Аллаһ Тәгалә янында аны сайлаган. Нәрсә инде? дип әйткәч, бу хәдисне Әбу Сәгыйд әл-Худри китерә. Ул әйтә, ул безнең ди иң күп белүчебез иде ди. Шуңа күрә ул белде, ди, нәрсә турында сүз барганны. Аллаһ илчесенә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә биргән шушындый ихтияр, ләкин ул сайлаган Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтләре. Күпме генә җәмәгать бу дөньябыз ничек кенә күпме генә дәвам итсә дә, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә янына ахыргы юлыбыз. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы вакытлыча шушы гомеребезне яшәгән вакытларыбызда Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы турында уйлап, шушы ахыргы тукталышыбыз хакында, шушы тукталышыбыз хакында уйлап, ахирәтебез турында кайгыртып, изге гамәлләребезне кылып яшәргә Раббыбыз Аллаһ субханәһү вә тәгалә насыйп кылса иде. Акулю каули һаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаирил муслимин вастагфируху иннәһу һуәл гафурур рахим. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة. الله.